Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле шәһәрдәшләребез, бүген безнең шәһәребездә, шушы бинада үзебезнең мөфтиебез Камил хәзрәт Самиуллин килде. Ул һәр кеше районга, һәр шәһәргә килә алмый. Шушындый Рамазан айларында ифтар кичәләрендә өлгерергә тиешле кешеләребез күп булса да, ул безнең шәһәргә килгән икән, димәк, ул безнең шәһәрне хөрмәтли һәм безнең шәһәрнең бу юлда зур эшләрен таный дигән сүзләрнең берсе. Чыннан да шәһәребездә бу якта бик зурлар эшләнә. Түбән Кама шәһәрендә халкыбыз ислам нуры астында, ислам дине, аның э, моңнары, аның Коръән укулары астында яшибез һәм шушы көч белән без һәрвакытта да э, шатланышып, үзебезнең диндә булуыбызга горурланып яшибез. Хәзер җәмәгать сезгә бер сорау. Сезнеңчә намазмы авыррак, уразамы авыррак? Гыйбадәт. Ураза ул 30 көн. 30 көн бит, бу ел 29 булса да 30 29 көн. Намазга көненә бер сәгать җитә, шулай бит? Биш вакыт намазга бер сәгать җитәме? Атнага 7 сәгать кирәк. Аена 30 сәгать кирәк. Елына 12 көн генә. Бер елда без 12 көн генә намаз укыйбыз, җәмәгать. Ә ураза 30 көн. Ләкин ул безгә җиңел тоела. Нигә алай? Чөнки Рамазан аенда шайтан юк. Иза дахала Рамазан, Рамазан ае кергәндә, футихат абвабул җанна, җәннәт ишекләре ачыла, ва гуликат абвабу ниран, җәһәннәм ишекләре ябыла, ва сулсиләти шаятин һәм шайтаннар чылбырга бәйләнә. Рамазаннан соң Шәввәл ае килә. Шәввәл аеның уразасы күпкә авыррак бит тоела безгә. Башка айларда да шулай бит? Димәк, безнең нәфесебез шул кадәр әйбәт өйрәнгән, сабак алган, хәтта шайтанның юклыгын да сизми калабыз. Башка милләт вәкилләре әйтә бит, яңа елны ничек үткәрсәң, ел шулай булачак, ул дөрес түгел. Рамазанны ничек үткәрәсең, ел да шулай булачак. Аны дөрес иттереп, матур итеп үткәрсәк, иншалла, Бөтен гөнаһларыбыз да гафу ителәчәк. Ләкин шундый урыннар, шундый заманнар, вакытлар бар. Мисал өчен, монда, бу шәһәрдә без бер гөнаһ кылсак. Ул бер гөнаһ. Кагъбатуллаһ янында шул гөнаһны кылсак, ул икенче төрле була. Дөрес бит? Шулай ук шундый заманнар бар. Гади генә айда гөнаһ кылу, Рамазан аенда гөнаһ кылу. Гади айларда без гөнаһ кылабыз, бер гөнаһ языла, Рамазанда да ул тапкырлана. Чөнки Рамазан ае мәканнар бар, заманнар бар. Аерым махсус мәканнар, мисал өчен Мәдинәдә булсын, Пәйгамбәребезнең мәчетендә, Мәккәдә бер изгелек кылса, күпкә тапкырлана, гөнаһ кылса, ул да тапкырлана. Рамазан ае да шулай. Рамазан аенда укылган Коръәннәр хәрефләр өчен без күпкә бер мең савап алабыз, гөнаһларыбыз да шулай. Гөнаһларыбыз да тапкырлана җәмәгать. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә дип әйтә? Мән сама Рамадан. Кем Рамазан аенда аенда уразада булса, икенче риваятта Бухари һәм Муслимдә килә, мән кама Рамадан. Кем Рамазанны кыямда, ягъни тәравихта үткәрсә, Ике шарт бар. Иманын вә ихтисабын. Иман белән бергә вә ихтисабын Раббыбызның мәрхәмәтенә өмет иткән хәлдә уразада булса, яисә кыямда булса, гуфира ләһу ма тәкаддама мин зәнби, аның барча гөнаһлары гафу ителер дип әйтте. Аның барча гөнаһлары гафу ителер. Әлхәмдүлилләһ, уразаның көне җитте. Аллаһ Тәгалә җиңеллеген дә бирде. Бер генә көн эшкә дә калмый, чыкмыйча калган юк. Аллаһның рәхмәте белән мәчеткә дә киләбез, таравихлар да укыйбыз. Һәм һәр вакытта менә мин үзем җитәкче булып эшләгәч, шуны күрәм. Шушы айда Аллаһ Субхану бәрәкәт бирә. Әз генә инде җокланыла, Ләкин шул хәтле күп эшләнелә һәм Аллаһ Тәгалә шул хәтле күп бәрәкәт бирә, күп кенә мәсьәләләр менә юктан да эшләнеп куела. Ул теге син уйлыйсың ничек эшләрмен дип. Онытабыз кайвакытта Аллаһка тәвәккәлләргә. Тик үз сыртыңа калдырсаң, үз сыртыңа калдыра, Аллаһка тәвәккәлләсәң, Аллаһ рәхмәте Аллаһ Тәгалә хәл итә дә куя. Бүген менә Аллаһ Тәгалә бик зур сынау бирде дәүләтебезгә. Чыннан да менә сугыш та егетләребез инде Аллаһ Тәгалә берүк э, аларның инде менә сугышка киткән егетләребез сау сәламәт килеш йортларына кайтарсыннар. Без инде мин үзем дога, намаз саен дога кылам, сугыш афәтеннән сакласын. Э, шушы сугышка киткән егетләребез сау сәламәт өйләренә кайтсыннар, үз балаларын үзләре тәрбияләсеннәр. Шуңа күрә безгә тагын да менә бу менә күптән түгел генә пандемия сынавы килгән иде, хәзер сугыш сынавы килде. Бу безгә Аллаһта Субхана Тәгалә якынаерга бер сәбәптер. Аллаһ Тәгалә юлында булу. Аллаһ Тәгаләне һәрвакытта искә алып һәм Аллаһ Тәгалә безнең белән булыр. Шуңа күрә инде мин бу айны әле калган көннәребезне дә хәерле дә үтәргә насыйп итсен. Аллаһ Субхана Тәгалә барыбызга сәламәтлек бирсен, көч-куәт бирсен, үз рәхмәтеннән калдырмасын. Менә ничек бүген шушылай җыелып Аллаһны искә алабыз. Инде Аллаһның рәхмәте белән җәннәт бакчаларында да җыелып, Аллаһ Субхана Тәгаләнең йөзләрен күреп, шулай бергә булырга барыбызга да хәерле насыйп итсен, туганнарыбыз, балаларыбыз, иң якын кешеләребез һәм инде ахирәт кардәшләребез белән шулай күрешеп, куанышып, Аллаһ Субхана Тәгаләнең йөзләрен күреп, куанырга барыбызга насыйп итсен. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Аллага шөкер, бөтенегез исән-сау, бергә үттек. Киләчәктә дә шулай бергә уразаларны тотып, догалар кылып, намазларыбызны укып, шулай бергә булырга насыйп булсын. Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ләү әнзәлнә һазал Куръана галә җәбәлин ләраәйтәһү хаши'ан ләраәйтәһү хаши'ан мутасадди'ан мин хашьятиллаһ. Хәйя галәл фәлах. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Лә илаһә илляллаһ. يا روح ألحان الجلال واسكبي في القلب نورا وأمان علق الأفراح في جيد الهلال واهتفي بالحب أهلا رمضان. Менә Аллаһка шөкер, насыйп әйләде шушы гомрә хаҗын кылырга. Күптән инде кызыга идек, тели идек барырга. Менә насыйп булды. Шунысы, э, шунысын аңладык. Э, аңа әзерлек кирәк икән. Вакыты җитмичә, Аллаһ Тәгалә юлларны ачмый. Ягъни кеше шуңа инде өлгерергә тиеш, җитәргә тиеш. Әйе, бөтен яктан теге, рухи яктан да, матди яктан да кеше шуңа өлгерә инде. Умра инде ул кече хаҗ дип атала һәм пәйгамбәребез әйткән, кем дә кем Рамазан аенда умра кылырга бара, шул хаҗ әҗер савабы пәйгамбәребез бергән кылган әҗер савабын алачак. Шуның өчен инде без иншалла бүген кузгалабыз Түбән Камадан Казанга. Аннары Казаннан самолет белән без Мәскәүгә очабыз бүген кич белән һәм иртәгә төнне без инде башта Мәскәүдән Каирга барабыз, аннары Каирдан иншалла Мәдинәгә барып җитәчәкбез. Андрей апа, хәлләр ничек? Паспорт алдыгыз? Алдык. Акча алдыгыз? Акча алдык. Все, молодцы, калган әйберләр. Өч әйбер генә аларга куштылар. Акча, паспорт, телефон. Бөтенесе бар. Телефонсыз да яшәргә була. Юк, нигә шул? Өчесен аларга куштылар. Все, если что, язырсың. Онытсаң инде. Үзең белән аларга кирәкме соң берәр юлга? Без бүген тормыш иптәшебез Ильясны Мәккәгә озатырга дип килдек, бөтен гаиләбез белән, балалар белән. Э, аның кылган догалары кабул булыр дип өметләнәбез. Исән-имин йөреп кайтырлар дип көтәбез. Барсы да, иншалла, әйбәт кенә булсын. Исән-имин йөреп кайтсыннар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن. أقبلت بالبشرى والخير والغفران رمضان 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 Мәдинәдән ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا شريك لك لبيك لبيك الله Бисмиллаһир рахманир рахим. Изге Рамазан аенда Аллаһ Раббыбыз Субханаһу ва Тааля һәрбер мөселман кешегә ураза тотуны йөкләде, фарыз итте. Һәм Рамазан ае беткәндә ураза тотудан тыш тагын бер гамәл, гыйбадәт кылу тиешле. Ул фитыр садакасы дип атала. Зәкәтүл фитр. Нәрсә ул фитыр садакасы? Ураза тоткан кеше мескен, фәкыйрь, ярлы мөселманнарга садака чыгара. Ризык итеп, яисә ризыкның кыйммәтен чыгара, бәясен чыгара, ул иң кимендә 150 сум һәрбер кешедән яки 800 сум инде әгәр дә кешенең матди халәте яхшырак икән. Димәк, Рамазан ае беткәндә һәрбер ураза тоткан кеше үзе өчен һәм шулай ук хәтта гаиләсендә булган балалары өчен ул фитыр садакасын чыгара. Вә бу фитыр садакасының хикмәте нәрсәдә? Ул ике максат белән йөкләнелгән. Беренчесе, фитыр садакасын чыгарып, кеше ураза тоткан вакытта булган төрле хата-кимчелекләрен бетерә. Чөнки ураза тоту ул ашау-эчүдән генә тыелып тору түгел, ә ул үз-үзеңне тәрбияләү, күзеңне, колагыңны, телеңне төрле бозык, кирәкмәгән эшләрдән сакларга өйрәнү. Һәм шуңа да әгәр дә кеше ураза вакытында кайдадыр артыгын әйтеп куйган, кем беләндер бәхәскә кергән һәм менә шушы кимчелекләрне сөртеп, уразаның кимчелекләрен бетерер өчен Аллаһ Тәгалә йөкләде фитыр садакасын. Икенче хикмәте фитыр садакасының ул, ярлы һәм мескеннәрне Ураза гаете көнендә сөендерү. Алар менә шушы вакытта ризык эзләп йөрмәсеннәр, ә бирелгән ризыкларны, малларны кулланып, үзләре дә шушы мөбарәк бәйрәм көнендә бәхетле булсыннар һәм сөенсеннәр өчен. Һәм бик әһәмиятле, бу садака бары тик махсус кеше кулына гына бирелә. Бу садаканы мәчет төзелешенә, яисә мәдрәсә төзелешенә, яки башка төрле социаль проектларга куллану рөхсәт ителми. Бу бары тик мескен, ярлы, фәкыйрь кешенең кулына тоттырыла торган матди ярдәм. Әлеге матди ярдәмне, садакасны кеше үз кулы белән илтеп бирсә, бу бик тә яхшы. Һәм шулай ук безнең мәчетләребезгә дә китерү мөмкинчелеге бар. Ә инде без, мәчет, шушы садакаларны туплап, Аннары исемлекләр буенча кешеләрнең адресларына, өйләренә кадәр әлеге матди ярдәмне илтеп тапшырачакбыз. Фитра садакасы ул гает намазына кадәр бирелергә тиеш. Аны инде бер, ике, өч көн алдан ук бирә башларга мөмкин. Шуңа да әлеге садаканы бирергә ашыгыгыз, соңга калмагыз, Аллаһ Раббыбыз бу айда кылган барча изгелекләребезне кабул кылсын.